Республикабызның шәһәр районнарында да яңа елга әзерлек тулы куәткә бара. Түбән-Каманың Боз сарайында Совет чоры күргәзмәсе ачылды. Анда 20 гасырның беренче яртысындагы яңа ел уенчыклары тәкъдим ителгән. Бирдә 500-гә якын экспонат урын алган. Аларны нефтехимик эзләнү отряды музеена шәхси коллекционер бүләк итә. Тарихи уенчыклар турында алдагы репортажда. Чыршыға эленген менә шушы уенчыклар караганнан соң мин үземнең балачакка кайтып килгән кебек булдым. Менә шушындый уенчыклар белән без дә бизи торган идек. Әлеге уенчыклар тумышы белән Советлар Союзыннан Дилбәр Нургалиева өчен алар кадерле экспонатлар һәм дуслар гына түгел, балачак хатирәләрдә һәрберсенең үз тарихы бар. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк дип әйтәләр безнең татар халкында. Шуның өчен бүгенге оештырылган күргәзмә ул бик үзенчәлекле, бик тирәнтен, бик күңелле һәм бик кирәкле. Яшьләр өчен, балалар өчен мондый күргәзмәләрне оештыру кирәк дип уйлыйм. Совет чоры яңа ел уенчыклары күргәзмәсе Түбән-Кама Боз сараенда Биредә 500-гә якын экспонат урын алган. Аларны нефтехимик эзләнү отрядының хәрби дан музеена шәхси коллекционер бүләк итә. Аның исеме әлегә сер булып саклана. Экспозицияның нигезендә яңа ел тематикасы юкка түгел. Хәкияти бәйрәм сугыш чорының барлык сынауларын үтәргә көч биргән. Уенчыклар тыныч тормышка ышаныч тудырган. 1936 елда яңа ел бәйрәмен каршылау алдыннан мамыктан яңа ел уенчыклары ясый башлар. Мамыктан Кышбабай, Кар кызы, снеговиклар ясыйлар. И шушы вакытта кибетләрдә бөтен мамык бетә, клей бетә, ленточкалар. И шушы мамыктан бик матур игрушкалар ясыйлар. Тарихи экспонатларны теләге булган һәркем килеп бушлай карый ала. Яңа елга кадәр күргәзмә Түбән-Кама Боз сараенда эшләячәк. Бәйрәмнәрдән соң ул нефтехимик эзләнү отрядының хәрби дан музеенда урын алачак. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.